Jare Nikolay Nikolaevich Ivanov turar boy kabaya Artyom Jakanov kaja ham aja tahu ki ongorbot iletan kamna bartung bahar baja onatan Artyom Jakanov kai betnan ini miya kadilibin onatan basting trenya bobu kana meta sabri bu pota kan benyele yan meta assessment pinjin trobu bilin onan miya kadilibin onatan belenni katak babu tai itu honan kartak hadatra ta belemneni olaq küskə бар buta eddetten bulamutun ongston eddetten belemneni sağalapıt Булырыңы дыгын кәнеттен сразу почти неделя курдухын ямута онна сразу камсанан келем. Эдда халабыт. Эдда алан уже камсанан келем болду. Тон минустар бүтен эбе татыбыт. Эпипит то маска же тока атагон ютугар даганы эптебит. 2 метр кудуга бине да. Монда сүйрү ютугар кырдык кайрытан онтугайга элбагулалар бит. Тагыр онны же. Амай тохпут там. Икките бастыгытанаран тахан сатан жыбакка. Таскаме билелер бит, баулелер бит. Артем яханы тәһне онны же та иҗерин бүгүн көдәкме хүдән эбилдән хүдәрагыт дигән бәтен туар. Яхны агын киле. Агын 1 киле. Бу кисерегер онны курдугада. Тан яхның каратык анта булырын хәтта 16 курдугада. 4 киле 5 киле курдук. Эбинне. Бәтә билләр. Тохтыр. Үчилләр ки хәбиле. Бутын тутар булган. Тохтыр. Тохчакари. Таспехтарын катар булган. Онна таманны түгән бу батара олог рапы булыкта эбетер олог бого битоды басты кисмесине 2 бәе калырлар онната уркотер бир улустан 2 спортсмен басты кисмесине бутара ара бого да булу. Сетуган картаган Яков Дмитриев. Билбетим аттын уруп каддага бите боллар. Анна бу кебәе 2 ола икән басты 2 оллар. Куны көрө ханада бар каннара уруп бара булу. Чорчула колораче инекече макараб Яков Ганешика бич чорчигена тогон хәтта лакы булды. Он окетта ра булу. Булу. Девонатан мен әйтәннәр итәтүм ток кистәленә колорга бәя спортсменнәр мен кәҗә хәтилә атыкыттылар. Барың не җаны итәлләр. Ток кистәленә хәтилә итәлләр. Тем мен үлә дибит. Ток кыры дактыртан биле такыллык толыктар булар. Яков Дмитриев таганы Алексей Воровский, Артем Дьяконов, кыры дактыртан такыллык толыктар булар. Бар мен өтө коронду бу дигән онюта сайды деминду өтө кором мен багар ичинник направлениянан эдде бар битим булду. Билген эче уже атын улухан улустар эмени үлени лох күскө гыттылар ди. Дальнейшем уже учой олтар таксаллар болгон бир үле бар була таксар була. Хәпче эше төгөсө тегитнән агат либен оны эше даганы кыйлы кале тутна жан багана метебет.